Бу кул эшен ясау өчен безгә пластилин, агач таякчыклар һәм стека кирәк булачак. Пластилинны алабыз һәм аннан буйчык тәгәрәтәбез. Дуслар, пластилинның башка төсләреннән дә шундый ук буйчыклар тәгәрәтәбез. Безгә алар бик күп кирәк булачак. Буйчыкларны менә шулай итеп җыябыз, бер-берсенә ябыштырабыз һәм аларны әйләндерә башлыйбыз. Хәзер аларны спираль формасында әйләндереп, түгәрәк формасына китерәбез. Агач таякчыкларга да вакыт килеп җитте. Агач таякчыкны пластилинга беркетеп куябыз. Менә шундый матур кәнфит килеп чыкты. Тагын бик күп итеп буйчыкларны җыябыз, аларны бер-берсенә тасма рәвешендә беркетәбез һәм ябыштырып чыгабыз. Хәзер инде стекага да вакыт килеп җитте. Аның ярдәмендә тасмадан төрле формалар кисәбез. Без йөрәк формасын сайладык. Дуслар, кисәргә җиңелрәк булсын өчен башта стека белән шул форманы ясап куегыз. Аннары инде өстенә кат итеп басып, кисеп тә алырсыз. Кәнфитебез тагын да матуррак булсын өчен өстәмә бер буйчык алып, аның кырыйларын әйләндереп чыгабыз. Хәзер инде аны таякка ябыштырасы гына калды. Икенче кәнфитебез дә әзер. Дуслар, хәзер әйдәгез бераз ял итеп видео карап алыйк. Ул безгә тәм сизәргә ярдәм итүче бик кирәкле тел турында булыр. Кешенең авызында бик сыгылмалы һәм хәрәкәтчән әгъза тел бар. Беләсеңме, ул шундый көчле. Тел 8 мускулдан тора. Ул төзелеше буенча фил борынына яисә 8 аяк кармак очына охшаган. Авыз эчендә 10 меңгә якын сизгер күзәнәк, рецептор урнашкан. Аларның 8 меңе тел өстендә. Рецепторлар безгә тәм тоярга ярдәм итә. Телнең ян яклары әче һәм тузлы тәмне, очы баллыны, төбе ачы тәмне туя. Ризык тел өстенә ләгүгә, тел баш миенә әче, тузлы, баллы һәм ачы тәм турында хәбәр җибәрә. Баш мие шул тәмнәрне бер-берсенә куша. Шул вакыт без ашаган ризыкның үзенә генә хас үзенчәлекле тәмен тоя башлыйбыз. Телнең тәм тою сәләте кешенең сәламәтлеген саклау өчен дә бик кирәк. Тәмне туймаса, кеше бузылган ризыкны ашар һәм агуланыр иде. Телебез булмаса, без ризыкны яхшылап чәйни һәм йотып җибәрә алмас идек. Ризык авызга керүгә үк тел өстенә ләгә. Шул вакыт күп итеп селәгәй бүленеп чыга. Селәгәй ризыкны дымландыра һәм аны чәйнәүне җиңеләйтә. Тел ризыкны тамак ягына өтеп, аны йотарга булыша. Тел кешегә матур һәм ачык итеп сөйләшү өчен дә кирәк. Ул төрле авазларны дөрес итеп әйтергә булыша. Телнең төсе һәм формасы буенча кешенең сәламәтлеге турында фикер йөртергә мөмкин. Менә шуңа күрә табиблар иң элек синең телеңне карый да инде. Телнең ислеге шума түгел, кытыршы. Шуңа күрә аңа бик күп микроблар, бактериялар ләгеп калырга мөмкин. Тешләреңне чистартканда, телеңне чистартырга да онытма. Дуслар, сезгә видео ошагандыр дип өметләнәбез. Без дәвам итәбез. Өченче кәнфиткә дә чират килеп җитте.
Шул ук тасмадан үзебезгә ошаган берәр форма кисеп алабыз. Без туры почмак формасын сайладык. Калган буйчыклар ярдәмендә аны да шулай итеп матур итеп әйләндереп алабыз. Менә шундый якты төсләргә бай, тәмле туңдырмага ошаган форма килеп чыкты. Хәзер инде аны таякка беркетәсе генә калды. Өченче кул эшебез дә әзер. Дуслар, менә шундый матур кәнфитләр килеп чыкты. Дөрес, аларны ашап булмый. Шулай да алар сезнең кәефегезне күтәреп, сезне куандырып торачак. Без аларны ясау өчен пластилин кулландык. Пластилиннан буйчыклар тәгәрәтеп, кәнфитләрне төрле формага керттек.